Hayırlı günler. Biz Toqay bilen bir dolqunda şiiri muzika spektakline bağışlangan matbuat konferensiyasına yığıldık. Мен qonaqlarımızı təqdim etəm. Zakirov Zülfət Xeydaroğlu, Qazan Teatr Училищесінің татар bölügünün 3-cü kurs sənət жетекçisi. Nuriyev Qaptırov Salixoğlu, səhnə dili boyunca pedagog, filologiya fənləri doktora. İnsaf Xələvəddinov, Qazan Teatr Училищесінің татар bölügünün 3-cü kurs studenti. Zülfət, bizge başta söylep gitsəgiz idi, mənə bu ideya qoyan tuğda, kimnin ideyası idi bu? Nişik siz bunu qoyarğa buldunuz, həm başından başlağı, tarixindən başlasaq? Tarixine kirip gitsek, men özüm Qazan Teatr Училищесін 2004-2008 yıllar vaqtında bitirgen idim. Benim sahne tilim okutuşum, o da bolsa Rauf abi idi. Hem okugan vaqtda şul Toqayga men student bolarak aylanıp qaytgan idim mektepten soň. 2012 yılda Мәскәүне bitirgәч, Qazanga qaytгач, Rauf abi bilen birge biz kurs җыйдык. Hem şunday kengәшкә килдек. Һәр бер kurs белән без Toqayga әйләнеп кайтачакбыз дип. Hem 2012 yıldan 16'ga kadar, onlara 16'dan 18'e kadar, hem de indi менә bu yıl bu naborim, 3-nче naborim, алар белән дә Toqayga әйләнеп кайтабыз. Hem максатыбыз шул, bu әсәр буенча, bu әсәр белән инде яшь буын тамашачыга Toqayның яңа шигырьләрен ачып, укылмаган, мәктәптә өйрәтелмәгән шигырьләрен ачып, Toqay белән тагын да ныграк таныштырып китәбез. Безнең яшьләребезне, ул да булса тамашачыбызны инде. Һәм студентлар үзләре өчен Toqayны яңа баштан ачалар. Һәм мин дә инде режиссер буларак, Rauf abi белән бергә ул материалда казынгач, һәр бер постановка белән Toqayның әсәрләрен, Toqayның шигырьләрен яңа баштан үземә ачам. Әгәр дә инде теге сер булмаса, сюжет ничектер теге эчтәлеге хакында әйтеп бит аласызмы? Ничегрәк сез монда күрәсез? Ничек ачасыз Toqayны? Безнең спектаклебез 4 бүлектән тора. Үлемсез символы беренче бүлек, аннары исемдә калганнар, Toqayның яшь чагы, үскән чагы, нинди авырлыклар белән, нинди авырлыклары булды, алар турында да сөйләп китәбез. Аның әкиятләре белән бергә инде. 3-нче бүлегебез Toqay Уральскида, hem de indi 4-нче бүлегебез Toqay Казанда. Һәр бер бүлектә шул чорда язылган аның шигырьләре, яисә хикәяләре, әкиятләре, һәр бер бүлектә без инде аны тасвирлыйбыз, куябыз, һәм дә әйтүемчә тамашачыга җиткерәбез. Toqay ролен кем башкара? Toqay образы, әлбәттә инде теге ничек дип әйтим, исемдә калганнар бүлегендә без Toqayның яшь чагы ничек узганын, менә минем курсымда 4 малай бар, 9 кыз. Шул 4 малай абзац сайын әйтеп узалар, әмма дә ләкин шул Rauf исемле бер малайбыз бар инде, аңа шул Toqay образы ләкте, ул 3-нче бүлектә инде бик ачык тасвирлана, һәм дә инде 4-нче бүлектә үзенең шигырьләре белән, Toqay шигырьләре белән инде таныш шигырьләре белән Toqay образын шулай тудырып чыгарды. 2 бүлектә инде без, беренче һәм икенче бүлектә без сөйлибез. Беренче бүлектә инде ул сөйләнә, гомумән нинди Toqay, аның турында ничек сөйлиләр хәзер, һәм бүгенге көндә кирәкме соң ул, аны өйрәнергә кирәкме дигән сораулар без бирәбез
яш тамашачыга. Аңлашылды. Әле сораулар булыр дип уйлыйм мен. Абдурауф әфәнде, сезгә сорау иде. Менә Тукай турында бит инде күп әсәрләр булды. Сез монысында менә нәрсәгә, нинди максатка ирешергә теләдегез һәм кабатланмас өчен нәрсә, нинди яңалыгын менә күрәсез бу постановкада? Без бит Тукайлы халык дип бик хаклы рәвештә горурланып яшибез. Чөнки Тукай иҗаты белән безнең милли сәнгатебезнең нигезен тәшкил итә. Һәм итәчәк алдагы буын сәнгатькәрләрдә. Тагын ни өчен Тукай милли сәнгатебезнең нигезендә дип әйтәбез? Чөнки ул халык мәнфәгатен күз уңында тотып, халкыбызның рухын чагылдырган шагыйрь һәм хәзерге татар әдәби теленең нигезен оештыручылардан бит. Башка язучылар белән телебезнең бүгенге көнгә кадәр килеп саклануы, бүгенге кадәр саклануы һәм килеп җитүе дип әйтик, югары дәрәҗәдә, камил дәрәҗәдә безнең язучыларыбызга, динебезгә һәм шул ук вакытта милли мәктәбебезгә, ул вакыттагы мәдрәсәләргә бәйле. Тукай үзе дә мәдрәсә бетергән. Ул шуннан да халыкчан һәм халык шагыйре. Документаль рәвештә ул вакытта билгеләнмәсә дә, һәм менә халыкның рухын чагылдырган шагыйрь буларак безнең гореф-гадәтләребезне бүгенге көндә без Тукай иҗатына карап яңадан торгызабыз, яки булмаса аны сакларга тырышабыз. Тел мәсьәләсенә килгән вакытта Тукайыбызның теле хәзерге заманда да бик үзенең хезмәтен үтәп килә. Нинди яктан ачлык дигән вакытта, моңарчы ишетелмәгән әсәрләр, басылмаган әсәрләрне халыкка якынайту максатын куйдык. Һәм яшь буынны да шул әсәрләр белән таныштыру безнең максатыбыз. Рәхмәт. Әле сораулар булыр. Алга таба һәм инсаф, сезгә нинди роль башкардыгыз? Кыен булдымы? Яратып башкардыгызмы? Әлбәттә яратып башкардыгыз. Ни дәрәҗәдә? Biz bu spektaklni birinchi kursdan әзерли башладык. Безгә остазыбыз һәм Рәүф абый, сәхнә теле укытучыбыз шундый әйбер әйттеләр, Тукай, әйдәгез Тукай спектаклен куйык дип, без әлбәттә ризалаштык. Безнең өчен бик кызыклы спектакль булыр дип уйладык. Әле без аны шигъри, музыкаль рәвештә куйдык. Февраль аенда әзерләп бетердек. Мин әлбәттә Тукай ролендә түгел, ләкин без дүрт егеттә Тукайның прототипы. Зөлфәт Хайдарович әйткәнчә, Тукай безнең 3нче бүлектә генә ачылып китә, Тукай роле. Шулай да бик кызыклы булды спектакльне кую, чөнки без Тукайны яңа яктан ачтык, без яңа баштан Тукайны өйрәндек дип әйтсәм була. Әлбәттә остазларыбызга рәхмәт, аның өчен Рәүф абыйга рәхмәт, шундый материал язган өчен. Авырлыклар әлбәттә булды, ләкин без барысын да йөреп чыктык һәм шундый нәтиҗәгә ирештек. Тамашачы нәрсәләр әйтергә теләгән идегез? Рольләр буенча инде менә мәсәлән, менә фотографиялар бар. Бу мәсәлән безнең өлеш Тукайны алып киткән чак инде. Бу менә Пишәм базары бит, инсаф. Пишәм базарында син кемне? Каюм Насырыйны. Каюм Насырый. Безнең менә икенче бүлек шулай бүленә ул. Пишәм базары алып киткән чагы, аннары Ул әтиәнисендә 2 елмы күпмедер торгач, алар аны яңадан Кушлавычка җибәрәләр. Анда да аннары алып киткән чаклары, әлбәттә инде җегетләр бик күп бит миндә җегетләр, 4 кенә малай.
рольләрне шулай бүлеп кенә ятабыз инде без. Кызларның ул яктан җиңелрәк. Һәрбер төп рольгә утыралар да, җегетләр кемдер мулла булып инде, кемдер Сәгъди абзый булып, шулай алышынып, менә уртада торучы малай, Рәүф исемле малайыбыз инде, ул Тукай. Яшь чагы, Тукайның яшь чагы, аннары инде 4нче бүлектә, бу 3нче һәм 4нче бүлектә инде ул Тукайның теге өлкән буын дип әйтик. Өлгергән Өлгергән вакытта вакытта инде. Казанга килеп җиткән вакытын. Постановка койларда булды һәм койларда әле сез планлаштырасыз. Бу койларда карап булачак моны. Безнең ничек гомумән барлыкка чыкты инде? Безнең директорыбыз Казан театр училищесының директоры Руфина Ринатовна шундый тәкъдим белән чыкты. Бу әсәрне комиссияга күрсәтергә. Ул да булса Марат Готочка. Һәм без Марат Готочка чыгыш ясадык та, әлбәттә, аңа biz бик рәхмәтлебез, президентыбызга да бик рәхмәтлебез. Алар безгә шундый ярдәм ясадылар һәм максат куйдылар. Сез менә бу 2нче, 3нче курс эшендә 20 мәктәпне урап чыгарга тиешсез. Без инде башта теге сораган идек, бәлки Татарстанда буйлап та, башта Казанны гына алыгыз әле диделәр, аннары күз күрер. Бәлкем Татарстан якларына да чыгып китәрсез. 10 мәктәпне теге сезонда, 2нче курсның азагында без йөреп чыктык. Ул да булса нинди мәктәпләр? Инсаф. Бик күп мәктәп булды анда. Бүтән 3нче гимназиядә булды инде. Гимназия, Салават күперендәге гимназияларда булды. Бик күп мәктәпләрне йөреп чыктык. Һәрбер райондан берешер мәктәп. Әйе, һәм менә алды бит тагын 10 мәктәп, Алла бирсә, шул 10 мәктәпне октябрьнең азагына хәтле йөреп чыксак, бик әйбәт булырдыр. Чөнки әгәр дә мондый бәяне Марат Готыч биргәч инде, һәм без сынмадык, сыгылмадык дигәндәй, аңа күрсәткәндә, ул бик канәгать булып китте. Һәм бүгенге көндә бу яшь буынга бик кирәк, чөнки тарих буенча әллә ни кирип китәлмиләр шул Тукайның кем икәнлегенә. Мин үзем теге яшь әти буларак, минем кызым бу сезонда, шулай дип әйтсәк була инде. Без артистлар сезонлап сөйләшәбез бит. Менә бу сезонда укырга керде 1нче класска, һәм менә мин сорыйм инде, ничегрәк, кем ул, нәрсә сөйләделәр. Аларның менә әлбәттә инде 1нче класс булгач, анда әллә ни кирип китмиләр. Шулай да без үз тарихыбызны белергә тиешбез һәм безнең балаларыбыз да белергә тиеш. Бу әсәр буенча без Казанда гына калмадык. Безнең республика буенча йөрү тәҗрибәбез дә бар. Минзәләгә барып кайттык, Күкмарыга бардык, поездга утырып. Аннан соң үзебез әти-әниләр оештырдылар Ташлык авылына. Тагын кайда бардык соң әле? Арча буенча йөрергә җыенабыз, аны хәл итеп бетерәсебез бар. Таныштырырга яшьләрне чынлап та Тукай үрнәгендә, Тукай әсәрләре үрнәгендә тәрбияләү дигән максатыбыз бар. Аннан соң безгә ул бик уңайлы булып чыкты. Әйтеп үткәнебезчә, телне саклау һәм үстерү комиссиясе президентыбыз каршындагы алар безгә бик нык ярдәм иттеләр. Костюм мәсьәләсендә, транспорт мәсьәләсендә һәм училищебызны ремонтлау мәсьәләсендә. Менә бу дәүләт дәрәҗәсендә сәнгатебезгә, яшьләргә шундый игътибар, сәнгать уку йортларына игътибар өчен нинди генә рәхмәтләребезне әйтеп бетерик икән үзебезнең җитәкчеләребезгә, президентыбызга һәм Марат Готовичка, Мәдәният министрлыгына. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Әйе. Хәерле көн, Шәһри Казаннан Дания Нәгыйм.
Менә иң беренче сорау шундый булыр. Моны димәк мәктәпләрдә генә күреп була, билгеле бер мәктәпләрдә генә, әгәр дә башка кешеләрнең дә танышасы килсә, аның билгеле бер көндә куелышы булмаячакмы? Һәм тагын бер соравым инсафка булыр. Авырлыклар, спектакльгә әзерләнгән вакытта авырлыклар белән очрашырга туры килде дидегез. Нинди авырлыклар икән әйтеп бетмәссез икән. Аннан соң тагын Тукайны яңа яктан ачарга тырыштык дип әйттегез. Инде бу сорауга кем җавап бирсә дә ярый. Нинди яклардан, үзегез өчен нинди яклардан ачтыгыз? Һәм киң катламга билгеле булмаган шигырьләре алынды дидегез, әсәрләре. Алар менә без күнеккән, укып күнеккән әсәрләрдән кайтышрак түгелме? Рәхмәт. Әйдә, Инсаф, башта син. Әйе, авырлыклар булды. Әлбәттә, без читкадан башладык бөтен эшне, һәм шунда да без Рәүф абый белән дә, Зөлфәт Хәйдәрович белән дә әзерләнгәндә без Тукайның шигырьләрен яңа яктан ачтык. Чөнки балалар бит инде аны укыйлар да, оныталар да, калдыралар, китапны ябалар да куялар. Безгә Рәүф абый да, Зөлфәт Хәйдәрович та аны яңа яктан ачты. Ул шигырьләрнең төшенчәсенә кердек, һәм шул шигырьләрне аңлаганда да безгә бик авыр булды, һәм куелышта да без иске куелыш ясамадык, без аны күбрәк балалар өчен современ стильдә куярга тырыштык. Шуңа күрә безнең кайвакыт Тукайның бит инде ул классик шагыйрь, һәм кайвакыт авырлыклар килеп чыкты аны куйганда. Инде авырлык дигән вакытта балалар, авырлык дигән вакытта, авырлык дигән вакытта балаларның, мәсәлән, Тукай күп әсәрләрен гару системасында язган. Әгіні қазіргі заманша, қазіргі яшьләр аңларлык дәрәҗәгә җиткерү өчен безгә менә шул паузалар гаруз системасының тәртибен төшендерергә туры килде һәм күнекмәләр булдырырга туры килде. Яңа яктан ачуыбыз бу безнең 1100 еллыкка багышланган Болгар дәүләтендә ислам кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган. Яңалыгыбыз нәрсә булды? Моңарчы ишетелмәгән шигырьләр, моңарчы басылып килмәгән шигырьләр. Таян Аллага, Субханалла, Субханалланы соң вакытта укый башладылар, ләкин ул бөтен халыкка да кирип танылып биткән әсәр дип әйтмәс идем мин, шигырь дип әйтмәс идем. Аннан соң шулай ук дини теманы без ныграк ачарга тырыштык һәм аны башкару вакытында инде хәзерге заманча итеп шул паузалар исәбенә гару системасындагы анда сикертеп укуларын дигән әйберләрне бераз читкәрәк куеп, балалар белән менә Тукайны хәзерчә укырга, хәзерге заманча укырга тырыштык, укытырга тырыштык. Шул. Һәм Бу иң авыр сорау миңа булырдыр ул. Әлеге вакытка дип әйтсәк була, әлбәттә инде мәктәпләр 4нче курска күчкәч, Алла бирсә Казан театр училищесының учебный театры дигән бинабыз бар. Ул да булса профсоюзный урамы 9нчы йортта. Әлеге вакытта ремонтта ул, әгәр дә 4нче курслар без бит эшләр генә 4нче курслар бераз буш вакытларын бирсәләр, әлбәттә без инде чыгыш ясаячакбыз. Ул теге соц шелтәрләрдә без инде әйтеп узарбыз, качан һәм кайда, нишәдә. 2023-2024 сезонында инде шулай дип әйтсәк була, ул инде стабильно учебный театрда уйналачак. Сіз Зилә Тәрҗеманова якын әйттегез, мәктәпләрдә куябыз дип, гомумән бала бит инде ул гади түгел тамашачы түгел, аны игътибарында җәлеп итәргә кирәк. Балалар ничек кабул итәләр театрны һәм спектакльне куйдыгыз, һәм гомумән нинди мәктәпләрдә куела? Рус телле, татар телле, яисә билингваль мәктәпләрдәме? Рәхмәт. Ничек тынычландырасыз, Инсаф? Мин бит теге спектакльне куйдым да һәрбер спектакль белән йөрмим. Минем үземнең эшем дә бара. Менә ничек тынычландыралар балаларны? Инсаф хәзер әйтеп узар. Рус мәктәпләрендә дә, ләкин күбесенчә татар мәктәпләрендә куябыз, татар балаларына.
Әлбәттә, балаларны кызыксындыру әзрәк кай вакыт авыррак булып чыга, чөнки балалар ияләнмәгән спектакльләрне карарга әле ул булмаса шигъри спектакль бит. Анда төшенчәсенә бирелергә кирәк. Ләкин без балаларны үзебезнең Габдулла Тукайның куелган әкиятләре белән кызыктырабыз. Безнең Су анасы әкияте бар, Шүрәле, безнең бик кызык итеп ясалган ул бию рәвешендә сүзсез. Һәм Таш шигыре бар һәм балалар менә аңа күзләрен аның белән кызыктырып, балаларны инде төп тематикага кертеп җибәрәбез. Миңа калса ул гына түгел. Әгәр дә артистка үзенә кызык түгел икән, кем генә карамасын. Әтиен карасынмы шунда, әниен карасынмы? Әгәр дә миңа кызык түгел икән уйнау бу әсәрдә, әлбәттә тамашачыга кызык булмаячак. Әгәр дә мин кирип шумып аңа кирип китәм икән ул әсәрләренә, ул шигырьләренә, анда кызык булгач аның басымы да дөрес ята. Чөнки нәрсә әйтергә теләгәнемне мин беләм. Ул вакытта гына мин һәм тамашачы белән связь барлыкка килә инде. Менә безнең теге актерлар осталыгы буенча педагоглар инде мин һәм Артем Олегович, Рәүф абый да сәхнә теле укытучы, ул да әйтеп бара. Әлбәттә нәрсә сөйләгәнеңне син аңларга тиеш. Ни өчен сөйләгәнеңне тагын да ныграк аңларга тиешсең. Кызыкмы ул сиңа, юкмы? Шул вакытта гына менә тамашачы белән безнең связь барлыкка килә инде. Балаларның ихласлыгы сизелә, чөнки безнең укучылар үзләре бу әсәргә ихлас белән тотындылар һәм эшлиләр. Һәм күзаллаулар буенча балаларның бит хыялы бик киң, һәм безнең укучыларыбыз да шулай ук үзләренең хыяллары белән, ассоциация белән дип әйтәбез инде, аларны җәлеп итәләр. Билгеле, беренче сүзләреннән үк балалар бөтенсен дә аңлап утыралар дип әйтеп булмый. Чөнки без рус телле балалар арасында татар телен теге арттырып өйрәнү, углубленным изучением диләр бит инде, тирәнтен өйрәнү дигән әйбер бар татар телен. Менә ул мәсьәләдә әле эшлисе бик күп, чөнки гаиләдә булсын, мәктәптә булсын, милли тәрбия дигән әйбер, бу турыда безнең җитәкчеләребез, президентыбыз күпме кисәтүләр дип әйтик, яки тәкъдимнәр белән чыкты, һәм Мәгариф министрлыгы бу өлкәдә бик нык тырышып эшли. Милли тәрбия ала башлаган бала үзенең хыялы белән бу әсәрне кабул итә, җанына сеңдерә. Сораулар. Сездән шуны сорауларыгыз уйлыйсыз. Минем шуны сорыйсы килгән иде. Менә бездә шундый бер караш бар, кай вакыт әйтелә инде ул социаль челтәрләрдә дә дип әйтүем инде. Һаман Тукай яки анда Тукай белән Җәлил дип әйтәләр. Бүтән безнең иҗатчыларыбыз булмаган кебек дигән менә шундый бер гаепләү дип әйтим инде ишетә. Булмыйча калмый. Сез ничек карыйсыз менә моңа? Һаман Тукай да Тукай түгелме бу? Бәлки бүтән кешеләр кирәк булгандыр. Дөнья иркен, дөнья киң. Тукай булган җирдә Җәлиле булыр, Җәлиле булган җирдә Туфаны булыр, һәм шулай ук яңа буын көчле шагыйрьләребез гел үсеп торырлар. Чөнки Тукай әйткәнебезчә безнең сәнгатебезнең нигезенә салынган һәм нигезен тәшкил итә торган шагыйрьләрдән. Шуңа күрә һәрбер кешегә урын җитә, чөнки без Тукайны аңларлык дәрәҗәгә җиткерәбез икән, хәзерге шагыйрьләребезне яки булмаса башка классик шагыйрьләребезне аңлаячаклар. Сез ничек уйлыйсыз? Күп түгелме? Ну, әгәр дә без ул турыда сөйләмәсәк, әйтмәсәк, укымасак, әлбәттә спектакльләрдә куела бит инде театрларда. Тукай дип гел ул апрель җиттеме? Всё, Татарстан гөрли инде. Тукай тел бәйрәмнәреме, нәрсә бәйрәмнәреме? Татарстан гына түгел инде, бөтен Россиябыз гөрли. Һәм нишәптер апрельнең азагында бетә дә ул. Чөнки майда икенче бәйрәмнәр.
Миңа калса, әлбәттә, кайбер вакыт күп тә ул. Ләкин кирәк тә ул. Чөнки менә әйтеп узганымча, мәктәп, гаилә, без бик аның әсәрләренә әллә ни кереп китмибез. Менә мин мәсәлән, кич белән балаларымны йоклатканда, алар кайбер вакыт сорыйлар, берәр китап укый инде, ди, пожалуйста, зинһар өчен. Кайбер вакыт Тукайның хикәяләре була. Шигырьләрне укып булмый инде, алар теге булай тыңласалар гына да, булдымы? Яхшы. Әкиятләрен укыгач, әгәр дә бераз гына анда теге образларга кереп киткәч, әлбәттә аларга кызык. Но аның белән генә калмый, әлбәттә. Тукай белән генә калмый. Бар башка шагыйрьләребез, башка әсәрләребез. Бу ничек дип әйтим? Юк дип әйтсәк, Тукайга нокта дигән сүз инде. Кирәк дип әйтсәк, без ул турыда әле сөйләй алабыз. Әгәр дә сөйлисе сүзебез бар икән Тукай турында, нишләп аны сөйләмәскә? Һәм нишләп ул турыда аның әлбәттә тарихын, әлбәттә аның үскән чорларын, русча әйтмешли, избитые темы инде бу. Кем генә ничек кенә күрсәтмәде. Менә бу юлы бу спектакльдә 3нче тапкыр куйгач, мин үземә ул дини шигырьләрен мин белмидерим. Мин белмидерим, укыганым да булмады. Субханалланы ишеткәнем булды инде, ә менә инсаф, менә 3нче бүлектә укый ул бер шигырен. Хәзер бәлкем укып та китәр. Менә мин аны белмидерим. Һәм менә без Рәүф абый белән шулай сөйләштек тә, в дальнейшем русча әйтмешли, бу әсәрне яңарту, әлбәттә без аңа әйләнеп кайтачакбыз. Һәм исемдә калганнарын да без теге читкә кырыйга алып куеп, аны гына, аны әйтмибез дип алай булмый. Просто театраль алымнар белән, яңа алымнар белән яшь тамашачыны кызыксындырып, ниндидер кайбер вакыт, мәсәлән, менә Су анасы, ул безнең фэнтези саманрак. Шундый әкияттә. Тас, ул гомумән теге яшьләрнең менә урам паркы ачылды бит безнең набережныйда. Анда бит яшьләр шундый теге позитивный гел теге шау-шу сикрешәләр. Тазны без шулай куйдык. Аулаги күренеше инде, ул әлбәттә инде, ул ниндидер үзенең төп рамкаларында. Сабантуй инде ул, әлбәттә, сабантуй инде, аны теге урап узып китеп булмый. Һәм без аны инде, ул безнең теге интерактив формасында кайбер вакыт, кайбер мәктәп балалары үзләре чыгалар да студентлар белән бергә шул сабантуйда катнашалар. Аларга үзләренә дә кызык. Инсаф шигырь. Гомернең иң читен, жайсыз, оңгайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының минутында, тиз-тиз укыйм күңелдән бер гаҗәеп сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви күз илән алынадыр җаннан. Оча дилдән бөтен шик-шөбһәләр, һәм мин җылый башлыйм. Яңакларны мөкаддәс күз яшемлә инҗели башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем, укыйм иман, булам мөэмин. Килә җиңел рәхәтлекләр, хәләс булам авыр юк дин. Худая, син тыйган эшләр тәмам әктәг вә әбдәр дим. Иям баш сәҗдәгә. Аллаһу хак, Аллаһу акбар дим. Рахмат. Һәм инсаф шул сорауга син дә әйтеп китсәң иде, менә бит инде мәктәпне күптән түгел генә тәмамладыгыз. Башка безнең иҗатчыларыбыз шулай ук Тукай турында менә сезгә ни дәрәҗәдә җиткерәләр иде? Җитәрлек дип саныйсызмы менә хәзерге шушы студент күзлегеннән чыгып? Студент күзлегеннән караганда, әлбәттә, аның хәтлек җитәрлек түгел инде, төшенеп бетмәгәнбез.
Үзебез инде бу материалга кергәч, әлбәттә кызыграк, чөнки балалар бит инде күбесенчә әдәбият дәресләрендә, татар әдәбияты дәресләрендә кызыксынмыйлар. Аның хәтлек, аның кайбер кешеләр генә кызыксына торган шул татар халкын, татар мөхитен яратучылар гына. Шуңа күрә әлбәттә программасы яхшы аның мәктәпләрдә, ләкин минем уйлавымча ул җитеп бетми. Менә безнең Казан театр училищесында инде шул спектакльне куя башлагач, әйткәнемчә, Тукайны яңа яктан ачтык. Монда бит мондый проблема бар. Менә мин хәзер тыңладым да инсафны. Студентлар беренче курска килгәндә, отборочный комиссия вакытында сораулар бирәбез бит инде без. Кем ул Тинчурин, кем ул Сәйдәш? Менә күпчелек студентлар аларны бутыйлар. Ну, язган инде анда берәр нәрсә. Сәйдәшме? Әйе. Нинди менә Сүнгән йолдызны язган. Кем ул Камал? Һәм менә мин аңлый башлыйм. Мин башта икенче наборны җыйганда башта аңламый торам, ничек инде ул. Мәктәптә бит укыт бирелә бит инде бу. Моны аңлаталар бит инде, кем кемгә кем дигәндәй. Өченче наборны җыйганда мин тагын да шаккаттым, дөресен әйткәндә. Менә бу теге сезнең сорауга әйләнеп кайтам инде мин. Кирәкме соң ул? Кирәк шул. Кирәк, чөнки безнең мәктәпләребездә нәрсә инде ул? И туган тел, и матур тел. Кем ул Тукай? Менә Сәҗдә апа, аның аягын тегеләй фәлән, монда алып киттеләр, тегеләй. Всё. Краткая сестра талант туры әйтмешли. Әгәр дә обширнырак алсак, әлбәттә, сез әйтерсез. Хәзер бит сәгатьләр әллә ни күп түгел. Ике генә там бер атнага 2 тапкыр гына бирелә бугай. Әгәр дә менә шул 15 баладан берәрсенә ул укытучы җиткерә алса һәм аның күңелендә бераз ул Тукайга ут уятса, әй рәхмәт. Бәлкем ул укучы үзара теге аралашып калганнарда уятыр. Шул әлбәттә бар класслар, кемгә кирәкме ул, кемгә юкмы. Без бит әти-әниләр шуңа да уйлыйбыз, монда җибәрергәме, тегендә җибәрергәме. 4нче класста гына, яисә 7нче класста гына аңлый башлыйбыз. Кирәк булмаган икән ул балага. Бала үзе әйтә инде. Шул. Рәхмәт. Бар сораулар. Вәсим мәсьәләнең Миндә Зөлфәткә бер сорау бар иде. Менә сез кич белән әкиятләр, шигырьләр укыйбыз идегез инде балаларга. Актер кеше буларак сез аларны яттан сөйлисезме, әгәр дә өйрәнгән булсагыз, яки алар вакыт үтү белән онытыламы? Миңа шунысы кызык булып китте, темадан бер шикләшеп инде. Рәхмәт. Кайбер вакыт онытылып та китәм инде. Каядыр үз сүзләремне кыстырып, шунда китабым һәр вакыт янымда. Кайбер вакыт инде тазны менә мәсәлән яттан белеп бетермим мин. Эпизодически гына беләм, монда суанасын яттан беләм дә, хисләнеп кирип киткәч, кайбер вакыт теге мин куамын, ул чабадыр, мин куамын дип шундый репликаларны, бик таныш репликалар теге күңелдә сеңеп калган. Авторский текстларны бик теге тирән сүзгә сүз дип кайбер вакыт әйтә алмыйм инде. Монда инде кызым ул әти укый инде, оригиналны укый инде дип әйтә башлый да, мин инде тиз генә китапны алып, яңа баштан сөйләмим инде шул җидәнме китепме яисә бу җөмләне төшереп калдырып, урап килепме шунда, шулай сөйләп китәм. Шул әлбәттә текстлар башта күп. Әгәр дә онытыла инде, ул вакытта мин уйлый башлыйм, неужели картаямын? Бераз гына булса да яңа баштан күтәрергә кирәк, укып чыгарга кирәк, күз белән йөртеп чыгарга кирәк дип әйтәм инде. Сезгә рәхмәт. Һәм менә мәсьәләне икенче ягы бер яктан әйтәләр бит, без Тукай белән
Mesela Жәлил турында гына сөйлейбіз, башка кешеләрне сөйләмей дип, әмма икенче яктан караганда шундый бер менә без шундый мәгълүмат безгә килеп өйрәнгән идек дип әйтергә була инде. Тукай музееның директоры әйткән иде, менә Гүзәл ханым Тухбатова. Тукайны өйрәнүчеләр арасында яшьләр юк. Менә сез моны менә сезнең 60-70 елларда бик күп өйрәнелгән, ә менә соңгы елларда без анда әйтәбез инде Фәрит Абыяхинны гына, Зөфәр Рәмиевны, яшьләр арасында теге айрым гына ниндидер теге диссертация дип әйтим шунда язучылар булса да өйрәнүчеләр юк. Менә сез ничек уйлыйсыз, ни өчен шулай һәм моны күпмедер дәрәҗәдә Тукайны өйрәнү дип атап буламы? Абдурауф әфәнде, бәлки сез әйтерсез. Тукайны өйрәнү тукталырга һич ничек тә мөмкин түгел, чөнки Тукайсыз әллә кая татар китә алмас. Яшьләрнең әз генә игътибарыннан читтә калуы соңгы вакытта, димәк, мәктәпнең эшләп бетермәве, яки булмаса менә хәзер безнең шушы спектакльне караган кичкенә яшь балалар алдагы елларда Тукайга шулай ук әйләнеп кайтачаклар һәм безнең хәзер университетыбызда сәгатьләр дә, аннан соң тагын укучылар саны да арта башлады. Димәк, өмет бар, телебез исән-сау калачак, Тукайыбыз исән-сау калачак, Тукайыбызны өйрәнүчеләр, аны яңа күзлектән тагы да бәяләүчеләр булачак. Нинди бәяләр менә үзегез ишеттегез спектакльгә карата? Нинди бәяләр? Шатлармы, балалар, тамашачылар, укытучылар? Марат Әхмәтов. Марат Гатуфович безне бик нык югары бәяләде. Шуңа күрә без менә бу мәктәпләр буенча чыгышта ясый башладык. Һәм аның сүзләре безнең республика буенча да гастрольләребез булыр дигән ышаныч тудыра. Чөнки әйткәнемчә финанс ягыннан безгә нык ярдәм булды. Һәм шулай ук булачактыр дип ышанып калабыз. Балалар ничек бәялиләр? Укытучылар исләре акыллары китеп спектакль тәмамланган соң ярты сәгать спектакльне мактыйлар. Балаларның күбесе менә бу исемдә калганнарда бик актив утыралар һәм аңлап, игътибар белән тыңлап, көлешеп, бәяләп утыралар. Балаларның бәяләре зур актыктан килеп безнең белән балалар белән бергә фотога төшәләр дип сорыйлар. Бу теге модага эйәрү генә түгел, аларның спектакль турындагы фикерләре дә бик кызыклы. Һәм тамашачы, укучылар, яшь балалар дип әйтик, 5-6 класслар, инде татар теленең нәрсә икәнен аңлый башлаган балалар югары бәялиләр. Һәм монда мактанасы юк инде. Алар һәрбер спектакльдән соң безгә рәхмәт хатлары яудыралар. Һәм без дә шулай ук шушы мөмкинлекне тудырган өчен рәхмәтебезне тагын бер кат телне саклау, үстерү комиссиясына юллыйбыз. Безгә булган рәхмәт, аларга булган рәхмәт. Рәхмәт. Зөлфәт Хәйдәрович, сезнең дә фикерләрегез ничек килгән бу сорауга карата? Әлбәттә инде бар яшьләр кем кереп утыра да инде залга. Ну зачем? Кирәкме ул? Дип утыручылар. Башта беренче чыгышларда студентлар әйтәләр, Зөлфәт Хәйдәрович, менә теге мондый сүзләрне ишеткәч, как-то уйныйсы да килми. Без инде аңлатабыз. Иң кызыгы бит алда, әгәр дә алар шулай кереп утыргач, мондый сүзләр сөйләгәч, һәм азакта торып, ихлас күңелдән кул чабып, үзләренең рәхмәтләрен әйтсәләр, димәк, сез дөрес юлда, димәк, сез җиткерә алдыгыз бу тамашачыга бу проблематиканы. Һәм бар инде, бар яшьләр, кем чынында башта шулай җылап керә, аннары ничектер теге йомшарып китәме соң инде, я аңлап китәме. Бар кемнәр, кемгәдер теге
студентлар укыган шигырьләр кемгәдер яратылып кала да күңелләрендә. Алар үзләренең укытучыларыннан менә бу шигырьне менә бу бәйгедә укысам ярыймы дигән моментларда возникает итте. Кайбер татар теле укытучылары булай да чыкты. Зөлфәт, менә теге шигырьне җибәрә алмассың микән дип. Яисә менеме? Әлбәттә, бар тегеләр кемнәр карады да рәхмәт дия дә торып та китә. Безразлично. Бу ничек дип әйтим? Услуга. Шулай дип әйтәләр бит инде. Вот. Һәм артистның төп максаты шул, җиренә җиткереп, тамашачының күңелен бераз тырнап алып, аңлатырга, тамашачыда яңадан теге бу әсәргә әйләнеп кайту хисе тудырырга. Услуга дип әйтүем шул, моны күбрәк тә күбрәк танытырга, күрсәтергә. Рәхмәт. Инсаф, синен коллегаларыңа киңәш яшь актерларга зачем дип отырган кешеләр булганда, үзеңдә ничек көч табарга, уйнап чыгыр өчен? Зөлфәт Хайдарович әйткәнчә, ул безгә балаларны кызыксындырырга тырышыгыз сез дип. Авырлыклар булса да, ул бит инде авырлыкларны ерып чыгарга кирәк. Ул авырлыкларда туктап калырга кирәк түгел. Шуңа күрә әйдәгез балалар, ерып чыгыгыз сез, ләкин алар кызыксынып китерерләр дип әйтә иде Зөлфәт Хайдарович. Аңа да рәхмәт бик зур. Кай вакыт балалар китәләр, ләкин нишләтәсең инде, аларга без кызыксындыра алмагач, бәлки гаип бездә дә бардыр инде. Бәлки балаларда да бардыр, кызыксынып, төшенеп карамаган өчен. Ләкин күбесенчә мин әйтмәс идем, балалар шулай итеп безгә ошамады, ничего не понравилось дип китүчеләр бик аз минем уйлавымча, чөнки күбесенчә бөтен балалар рәхмәт әйтеп кул чабып басып, без әле балалар янында басып торабыз, алар безне алкышлардан җибәрмичә басып торалар. Менә шулайрак. Бала бит ул шундый зритель. Менә мин үзем теге безнең бар шундый спектакльләрбез үзебездә дә, театрда да. Әгәр дә син пәрдә ачылгач баланы тотып ала алмасаң, үзеңнең энергетикың белән, үзеңнең әйтәсе сүзең белән, 5нче минутында спектакль юк дигән сүз. Анда башлана алло, әни, мин монда. Анда башлана аерым бер спектакль балаларда. Һәм теге бар моментлар, көлке моментлар, позитив моментлар спектакль барышында, әгәр дә бала оппа, монда көлми, димәк, эләктермәдек. Бу профессионал артистларда әйтергә мөмкин. Бар андый спектакльләр. Монда инде мин теге шит күзлектән карагач, спектакльне чыгаргач, арттан гына балаларга, студентларга килеп, үземнең сигналларымны биреп, алар аңлап, спектакльне яңа баштан күтәреп китәләр дә, не все потеряно дигән сүз белән уйнап бетерәләр. Лектереп алуның ысуллары сырмы? Яки ул бик озын доклад булачакмы сезнең? Һәрберсеннән аерым тора инде, анда кемдер бер теге күздән генә аңлый. Зөлфәт Хайдарович. Күбесенчә күз карашыннан гына Зөлфәт Хайдаровичның кул селкенүләреннән генә аңлыйбыз. Тамашачыны дип әйтү мин лектереп алу. Төп шул тамашачының күзләренә тагын да русча әйтмешли нагло карап, теге мә тыңла дигән, телефонда актарынып утырмагыз, тыңлагыз дигән сүз түгел ул. Теге Бәлки тыңлап карарсың, кызыксынырсың дигән шикелле. Кем ничек инде, һәрбер артистның ул теге үз середер инде, кемдер теге күбрәк хәрәкәтләнә башлый, кемдер куллар белән ыргытыла башлый, кемдер сүз басымнарын тагын да ныграк басым ясап әйтә башлый. Кемнең ничек инде? Кемдер шит яктан карый башлый. Һәрбер артистның теге үзенең үз методы дип әйтсәк, дөресрәк булырдыр. Рәхмәт. Сораулар. Нинди фикерләрегезне җиткерер идегез спектакль хакында тамашачыларга? Таба. Без
Вакытыбыз чыгып килә. Тамашачыларга безнең спектакльләребезгә килүегезне көтеп калабыз. Киләсе елда әйткәнебезчә, укучылар театрында профсоюз 19-нчы йорт. Бу спектакль белән танышырга чакырабыз сезне, көтеп калабыз. Рәхмәт, әйтәсез. Фикерләрегез калмадымы? Юкмы? Барыгызга да зур рәхмәт. Лугат конференциясе төгәлләйбез. Рәхмәт. Сезгә.